Түбән Кама шәһәрендә уздырыла торган ифтарлар белән инде беркемне дә шаккаттырып булмый. Шулай да көн сайын халыкның 45 мең сумлык табын әзерләп, 600 кешегә авыз ачтыруы сокландырырлык күренеш. Ләкин бүген сүзебез Түбән Кама районының Шеремет авылында узган ифтар хакында. Бу авыл күпләргә таныш. Болгар авылы белән Кама аланы поселогы арасында урнашкан урыс авылы ул. Каршындагы тау битен урман күмгән, кечкенә генә инеше дә бар, экология ягыннан да бу авылны иң чиста авыл диләр. Кайчандыр Шереметев нәселеннән бер зат бу авыл җирләрен Үркәев дигән морзадан сатып ала. Биредә зур авылга нигез салына, аның 3000ннән артык кеше күргән чорлары да булган. Хәзер исә авылда 1200 ләп кеше яши. Бирегә татарлар да кайсы читтән кайтып, кайсы күрше авыллардан я шәһәрдән күченеп киләләр. Бүген аларның саны 100дән артык. 2 ел элек Рамазан аеның бер көнендә Шеремет халкы мәктәптә авыз ачу мәҗлесен уздырган иде. Дуга кылганда алар Аллаһы Тәгаләдән мәчет сорадылар. Һәм менә ниһаять көтеп алынган шатлыклы вакыйга Шеремет мәчетендә тәүге ифтар уза. Менә мәчетебез Аллаһның рәхмәте белән кырылып бара. Инде тагын өмет итәбез, бу елда бу мәчетебезнең омарманнарлары булыр, җитешләрен җиткеребез Аллаһның рәхмәте белән. Аллаһның рәхмәте белән монда ярдәмче адамлар да күп. Менә Алмаз хәзрәттә бик яхшы монда спонсорларны табып, үзебездә авыл Шеремет авылдагы халыкларда яхшы ярдәм итәләр. 50ләп кеше бу шатлыкны бергә уздырыр өчен мәчеткә җыелды. Әлбәттә, әле төзелешне төгәлләп, мәчетне кулланышка тапшырырга кирәк. Аллаһы Тәгалә иганәчеләр бирсен дип тагы дуга кылдылар мөселманнар. Рамазан тәмамланып килү сәбәпле күңелдә моңсу. Шулай да киләсе ураза гаете күңелгә шатлык хисен китерә. Чөнки Шеремет авылы тарихында беренче тапкыр гает намаз укылачак. Ураза гаетен үз тырышлыклары белән төзегән мәчеттә уздыру вакыйгасы шатлыкны икеләтә арттыра. Аллаһ изгелекләребезне кабул эйләсен. Аяғышларына қарап тигізләнегіз, намазның бүтінлігі сафларының тигізлігінде. Аллаху Акбар.